рубрика қабаттан бағыштана енді Рамил Закировқа драм пам-пам парам-пам-пам түгәрәк. Зур академ драм трам-пам-пам түгәрәк. Хәзер симре бар да синең җырың. Тоталел тик син генә. Шул җырыңны безгә сөйләп төшәсең бит. Төрле образларда, төрле жанрларда. Мәсәлән, комедия жанрында, ниндер драмада җылата торган һәм төрле образлар без сиңа әйтә барабыз. Сөйләштекме? Төрле шул образга кереп без синең театраль актерлык осталыгыңны тикшерәбез хәзер. Бар микән ул синдә гомумән? Шаткылары да, бәлки ул синдә ярылып ятадыр, кем белә. Иң беренчесе драма жанры. Күзална китер драма жанрын. Мин еларга Димәк, җырсызлар байрак башлана хаксызлык белән килешәм, авырлыкка бирешмәм, сиңа булган хис турында башкаларга сер шишмәм. Менә шундыйрак әйтәм. Башла. Хаксызлык белән килешмәм. Авырлыкка бирешмәм. Сиңа булган хис турында башкаларга сер шишмәм. Аңлыйсың микән син шуны? Хисләрем чын икәнен. Зарыгып бетәм, көтәм очрашулар җиткәнен. Җитәр. Нәрсә туктаттыңыз сез аны? Тукта. Әле бит җылысылар алда иде. Булдым. Икенчесе комедия. Комедия бирәхәтләр шундый күңелле булар. Ишек киттек. Хаксызлык белән килешмәм. Авырлыкка бирешмәм. Сиңа булган хис турында башкаларга сер шишмәм. Аңлыйсың микән син шуны? Хисләрем чын икәнен. Зарыгып бетәм, көтәм. Очрашулар җиткәнен. Яхшы, ярый. Хәзер алдагысын башла кушымтадан әгәр дә өлгерсәң, кире куплетка керерсең. Я маса кушымтага һәм бар бит, без шуны төртеләбез. Хәзер алдагысы ужас була. Бу хоррор, гомәндер бер куркыныч кино, аңладым. Мин чыгып торсам ярыймы? Апокалипто. Тик син генә. Тик син бул яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм. Юксыныган чакларымда. Хаксызлык белән килешмәм. Авырлыкка бирешмәм. Сиңа булган хис турында башкаларга сер шишмәм. Булды, безне тыңлаган балалар хәзер пис итәргә мөмкиннәр. Тукта. Теге маньякларга ушап киттең син теге. Тик син генә. Әмәдәге соңгысы синдерсерәгә менә бу матур яз айларында үзеңә гашык итәргә телисең. Миллионда беренче фанаткаңна ия. Менә син ловелас. Кызына китер. Шул җитә. Дон Жуан. Әйдә. Ромео. Хаксызлык белән килешмәм. Авырлыкка бирешмәм. Сиңа булган хис турында башкаларга сер шишмәм. Аңлыйсың микән син шуны? Ужас. Хисләрем чын икәнен. Зарыгып бетәм, көтәм. Туктатыгыз. Очрашулар җиткәнен. Мин яратам сине. Мин фанатларны яратам. Хәтле кызарганы юк иде. Рәхмәт, Рамил. Мин 5 куям бу за счет, дуслар. Мин 5 плюс белән куям. Рамил, син сөйләшмәү бүтән, беләсең.